кояшны күбрәк яратамдыр. Гафу булып, кояш сикемле. Һәр яз саен күзен кысып миңа молдан сибә йөзгә сипкелне. Актаныш районының Гамил Авзал, Мөхтәр Мутин, Ленар Шайх, Лилия Гыйбадуллинаның биргән данлыклы Такталачык авылы кызы мин. Татар районы, татар авылы, татар гаиләсендә чын татар кызы булып үсүемә шиксез горурланам. ТНВ каналы узыручы конкурста да үз көчемне сынап карарга булдым. Чөнки мин дә тормышымны телевидение белән бәйләргә телим. Ә хәзергә кечкенә видео күзәтмә. Мин кадрда. Киттек. Мәктәп чоры кеше тормышында зур урын алып тора. Мин дә үз тормышымны мәктәптән башка күз алдына китерә алмыйм. Мәктәп ул якын дуслар, укытучылар, балачак хатирәләре. 11нче сыйныф исә балачагым белән саубуллашып, яңа тормыш этабына керү. Бетмәс-төкәнмәс кебек тоелган мәктәп еллары уза да китә икән. Алда безне БДИ һәм яңа тормыш көтә. Hold up. Җиңел атлетика исә тормышымда тагын бер зур сәхифәне алып тора. Спорт белән шөгыльләнүчеләр саны елдан-ел арта бара. Чөнки спорт ул сәламәтлек нигезе. Һәр вакыт вакыйгалар үзәгендә булыр өчен дә спорт ярдәмгә килә. Бер дулкында булыйк. Әлеге кечкенә видео күзәтмәгә тормышымда булган барлык вакыйгаларымны да сыйдырып бетерә алмадым. Тик шулай да мин сезнең күңелләрегездә уңай тәэсир калдырганмындыр дип өметләнәм. Кеше гомере аккан судай бик тиз уза, ләкин ул мол, чиста суы, бормалы булса да, барыр юлыбыз озын булсын иде. Сезнең белән Энҗе Габдуллина иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.